рәхәт иде миңа, син барда янымда, серле күзләреңә карап утырырга. Рәхәт иде миңа, син барда янымда, зифа буйларыңа карап утырырга. Нигә шулай була икән, кешеләр ярата икән, сөйгән ярым гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Нигә шулай була икән, кешеләр ярата икән, сөйгән ярым гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Көне буе сиңа гына карап тордым, гел сине уйладым, йоклый да алмадым. Нинди йоклап булсын, син барда янымда, уйларым чуалды. Бер юл күрсәт миңа, нигә шулай була икән, кешеләр ярата икән, сөйгән ярым гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Нигә шулай була икән, кешеләр ярата икән, сөйгән ярым гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Нигә шулай була икән, кешеләр ярата икән, сөйгән ярым гомре буе эзләп сагынып көтә икән. Нигә шулай була икән, кешеләр ярата икән, сөйгән ярым гомре буе эзләп сагынып көтә икән.